Ишеттем мин кичә, берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли көй. Башка килә уйлар төрле-төрле, әллә нинди зарлы, моңлы көй. Үзеп кенә әйтеп бирә татар күңеле ниләр сизгәнен. Мискин булып торган 300 елда тәкъдир безне ничек изгәнен. Күпме михнәт чиккән безнең халык, күпме күз яшьләре кичергән, милли хисләр белән ялкынланып, сызлып чыга күңеленнән. Хайран булып, җырны тыңлап тордым, ташлап түбән дөнья уйларын, күз алдымда күргән төсле булдым Болгар һәм Агыйдел буйларын. Түзә алмадым, бардым җырлаучыга, дидем кардәш, бу көй нинди көй? Җавабында милләттәшем миңа, бу көй була диде, Әллүки.